Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге программада участоклар бирелде, юллар салынмаган. Яз җиткән саен мактамалларга юлсызлык белән көрәшергә туры килә. Борынгыдан килгән горыф-гадәт язгы чәчүшләренә нинди юла һәм теләкләр белән башлангыч бирелде. Исеме мәңгеләштерелде. Язучы Шамил Бекчурин исемендәге беренче фәнни-гамәли конференция узды. Бүген бөтен дөнья мөселманнары иң зур бәйрәмнәрнең берсе Ураза гаетен билгеләп узды. Дин кардәшләр бер ай дәвамында калебләрен Аллаһы Тәгаләгә юнәлтеп ураза тотты. Бәйрәмне дә сафланып, чистарынып каршы алдылар. Әлмәт шәһәре һәм районы имам мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Сидгатуллин Әлмәтләрне Ураза гаете белән котлады. Хөрмәтле Әлмәт шәһәр халкы, Аллаһ Субханаһу ва Тааля быел тоткан уразаларыбызны барысын да кабуллардан кылсын, эшләгән изгелекләребезне, ифтарларыбызны, сәхәрләребезне, кыямнарыбызны Аллаһ Субханаһу ва Тааля ушбу елларыбызны хәерле еллар кылып, барчаларыбызга хәерле тиреклекләр, үзебез күреп торабыз дөньяның төрле бишмакларында каядыр афәтләр, каядыр сугышлар, каядыр төрле сынаулар Аллаһ тарафыннан килеп тора. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тааля барыбызга да шушы сынаулардан тиешле дәрәҗәдә узып, барыбызга да Аллаһ каршында хәерле дәрәҗәләргә ирешергә Аллаһ насыйп итсен. Изге Рамазан айында Зәй районының барлык мәхәллә мәчетләрендә ифтар мәҗлесләре оештырылды. Мөмкинлеге булган һәркем ураза тотучылар өчен табын әзерләде. Ифтар ашлары районның Тынычлык бистәсендәге мәчет территориясендә булдырылган махсус бинада узды. Адилә Бурханова дәвам итә. Ел сайын Тынычлык бистәсе мәчетендә изге күңелле Саматовлар гаиләсе ифтар мәҗлесләре оештыра. Быел да изге күңелле шәһәрдәшләребез 60 мөселманны бер табынга җыйды. Мәчет биләмәсендә авыз ачуга кадәр кайнар пылау әзерләнде. Без бүген ифтарга плов пешерәбез. Ел сайын үткәрелә торган мәҗлес мероприятие, бәйрәм. Шуңа күрә быел да ураза вакытында ифтар уздырырга уйладык. Бу мәчеттә инде менә булай оештыру безнең әле шушы здание төзегәч, шушы зданиедә үткәрә башладык инде. Ел сайын хәзер 3 ел була инде монда хәзер бу зданиедә. Булай мәчеттә үзләрендә центральный мәчеттә, үзәк мәчеттә үткәрәдек. Иратлар күңел биреп пылау әзерләгәндә хатын-кызлар өстәлләр корып табын киләде. 2 ел элек дини мәҗлесләр уздыру өчен мәчет территориясендә махсус бина төзелгән. Рамазан ае дәвамында биредә көн саен ифтарлар уздырыла. Мөмкинчелеге булган һәркем ураза тотучылар өчен табын әзерли. Көнен билгеләп алдан чиратка язылып куялар ди мәхәллә имамы. Безнең мирный мөселманнар бу нигә бик активны гына кушылдылар. Инде 9 апрельдән алып ана бүгенсенге хәтле һәр көнне диярлек ифтар ашлары үткәрелә. 50-60 кеше һәр көнне булалар. Менә мәхәллә халкы кайберләре икәүләп, кайберләре шулай эчә бергә җыелып, кайбысы үзегенә менә шушындай ашлар үткәрәләр. Рөстәм хәзрәт үтемле вәгазьләр укыды, азан тавышыннан соң авыз ачып ахшам намазына бастылар. Адилә Бурханова, Дин Сипатов, көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Соз йырып йөриләр. Түбән Мактама халкы М4 микрорайоны юлларыннан зарланам. Участоклар аларга күп балалы гаиләләргә ярдәм программасы буенча бирелгән. Йортларны үз көчләре белән төзегәннәр, ә менә юллар юк. Хакимияткә мөрәҗәгать итү әлегә нәтиҗәләр бирмәгән. Халык проблеманы хәл итүдә ярдәм сорап безнең телекомпанияга мөрәҗәгать итте. Түбән Мактамадагы М4 микрорайонында яшәүчеләргә һәр көнне соз йырып йөрергә туры килә. Төзелеш өчен җир участокларына нигездә күп балалы гаиләләр ия булган. Әмма поликлиникага, балалар бакчасына, мәктәпкә бары зур сынауга әверелә. Ирина Садыкованың гаиләсе биредә 2019 елдан яши. Декрет ялындагы ханым өйдән сирәк очракта гына һәм бары тик резин итекләр киеп кенә чыга. Мактамаллар Әлмәт районы башкарма комитетына берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән. Җавап бер, финанслар юк. Халык үз көче белән вакыташта салып караган, ләкин бу гына проблеманы хәл итми. Роль артындагы ханым батып калудан куркып алга таба барырга батырчылык итми. Юлия Миссингер, юрист. Микрорайонга кагылышлы документлар, шул исәптән башкарма комитет һәм прокуратура җаваплары да бараның. Көрәшнең күпме дәвам итәчәге билгеле түгел, әмма тиздән бу күренешләр М4 микрорайонында яшәүчеләр өчен үткәндә калыр дип өметләнәс кала.
Шәһәр судында Әлмәтнең баш архитекторына карата ришвәт алу турындагы эш буенча тикшерү дәвам итә. Аңа җинаять кодексының 2 маддәсе буенча гаепләү белдерелә. 12 елга ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Узган утырышта яклау тагын бер шаһитның килүен тәэмин итүне һәм тентү вакытында алынган документларны карауны сорады. Безнең иҗат төркеме чираттагы процесста булып кайтты. Ответили, что не могут ответить на этот вопрос. Вы выясняете, кем они принимались. Давайте после что дело, давайте задавать после что дело вопросы. Яклар чираттагы тапкыр утырышлар залында очраштым. Шаһитларны сораштыру уңышлы ук булмады. Уточнить можно, просто у нас 37 регламент, я могу ошибиться по подаваемым документам. Ришвәт алу турындагы эш февраль башыннан ук тикшерелә. Әлмәтнең баш архитекторы узган елның җәеннән тикшерү астында. Элеккеге утырышларда адвокатлар аның үзенең генә карарлар кабул итмәвенә игътибар юнәлдерде. Адиләштереп әйткәндә, җинаять составы да юк. Әлеге тыңлауда да яклау линиясе элеккечә калды. Но решение в любом случае принимает у нас сессия. В любом случае. И руководитель решения у нас постановление, соответственно, и решение принимает у нас сессия. Шаһит күрсәтмәләреннән күренгәнчә баш архитектор шәһәр төзелеше советларында күбрәк эксперт буларак чыгыш ясый. Ул нигездә бинаның тышкы кыяфәтен килештерә, инженерлык мәсьәләләрен төзелеш бүлеге алып бара. Шаһитларны эштең барлык эпизодлары аша уздырдылар. Шул исәптән иң авыры саналган зур күләмдә ришвәт алу маддәсенең 5-нче өлешендәге В пункты ашада. У нас комплексное развитие, у нас нет практики. Почему? Потому что там внесли изменения и необходимо принять документ субъекта. Процессның әлегә ахыры күренми. Киләсе утырышларда яклар гаепләнүчедән сорау алуга күчәргә планлаштыра. Әлегә суд процессы графигы май уртасына кадәр төзелгән. Баулы районының Николашкин авылында беренче буразна бәйрәме узды. Ул язгы чәчү эшләренә старт бирә. Баулы районында авыл хуҗалыгы җирләре территориясе 70 мең гектар тәшкил итә. Шуларның 50 мең гектарыннан артыгын сөрүлек җирләре били. Мы всегда с нетерпением ждем прихода весны. Беренче буразна бәйрәме хөрмәтенә Николашкинда авыл өлкәннәре, авыл хуҗалыгы берләшмәләре җитәкчеләре, механизаторлар һәм җирле халык җыелды. Язгы кыр эшләре башлану белән халыкны район башлыгы Ильяс Гозаиров котлады. Ул авыл хезмәтчәннәренә уңай һава торышы һәм мул уңыш теләде. Хуҗалыкларны чәчү эшләрен вакытында тәмамларга өндәде. Узган ел баулы игенчеләре 75 мең тоннадан артык бөртекле культуралар җыеп алган. Быел да планнары зурдан. Бүгінгі көндә 3000 гектарлап жері шешілген. Шулардан варпа, солы, құмбағыш, удобрение, ошлама кіртәбіз енді. И влаганы сақлап қалу үшін дырмалау эшләрен алып барабыз. Техникаларны 100% ремонттап чыктык, алдан ук әзерләндек. Аллага шөкер, көздән үк әзерләндек дисәң дә була. Кешеләр бар, җитә. Техникаларны яңартып торабыз. Иерей Владислав Паняев һәм районның имам мөхтәсибе Әнвәр Хәмитов та үз теләкләрен җиткерде. Беренче буразна бәйрәме борынгы юла санала. Динебез дә менә шул җирне дөрес итеп эшкәртүгә бик зур игътибар, моңа бик зур әһәмиятлек бирә. Хәтта пәйгамбәребезнең шундый сүзләре бар: әгәр дә бер кешедә җир була торып, аны ул эшкәртмәсә, аннан икмәк яисә уңышлар ала торып булмаса, аннан алыгыз да икенчегә бирегез дип әйткәне бар. Әлхәмдүлилләh, менә районыбызда менә шул ел саен мотор итеп язгы эшләрне башлап җибәрәләр. Бәйрәм барышында баш механизатор күп тапкырлар батыр булган Дмитрий Никулинга калач тапшырдылар. Аның сүзләренчә, алар ел саен язгы чәчүгә зур өметләр белән чыга. Аксакаллар борынгы җырлар башкарып, от җигеп сабан белән сукалаган буразналарга будай бөртекләре чәчте. Борынгы йола буенча мул уңышка өмет итеп буразналарга йомыркалар да күмделәр. Үзешчән артистлар үз чыгышлары белән бәйрәмгә ям кертте. Борынгы җырлар, мәкалләр һәм шигырьләр яңгырады. Бәйрәм ахырында басуга тракторлар чыкты. Сөембикә, гүзәл кызлар, чуаш токмаклары, тылсымлы көзге, бурятларның туй юрганым. Арт Сабантуйда катнашучылар Россия халыкларының мәдәни күп төрлелеген рәсем сәнгатендә чагылдырган. Күргәзмә Әлмәт политехника техникумында ачылды. Күчмә күргәзмә ел саен Татнефть компаниясе ярдәме белән үткәрелә. Бу юлы ул милли мәдәниятләр һәм традициялар елына багышланды. Рәссамнарга Россия халыкларының гореф-гадәтләрен сурәтләргә тәкъдим иткәннәр. Арт Сабантуйга Татарстан, Башкортстан, Кырым һәм Тыва республикаларынан Санкт-Петербург, Ярославль, Тольятти, Пермь, Суздаль, Ростов, Пензадан 74 рәссам 131 эш тәкъдим иткән. Милли ризыклар, костюмнар, бәйрәмнәр һәм юлалар сурәтләнгән 28 картина сайлап алу турын узган. Алар барысы да Арт Сабантуйның 10
еллыгы уңайыннан чыгарылачак альбомга кертеләчәк. Шунда ук узган елгы конкурсантларның эшләре дә урын алачак. Күргәзмә 18 майга кадәр дәвам итәр дип көтелә. Ул 10 шәһәр мәйданчыгы аша узачак. Картиналарны инженерлык лицейында, Татнефть башкарма аппаратында, Агни кампусында, драмтеатрда, Мираста, Ленин мәйданында, район-ара күп профильле хастаханәдә, панорамада һәм картиналар галереясында күреп булачак. Җиңүчеләр җәмәгатьчелек һәм жюри биргән тавышлар саны буенча билгеләнәчәк. Лениногорскида Татнефть компаниясе ярдәме белән Шамил Бикчурин исемендәге беренче фәнни-гамәли конференция узды. Форум Татарстан нефтенең 80, Ромашкина нефть ятмаларының 75 еллыгына һәм язучы Шамил Бикчуринның 95 еллыгына багышланды. Республиканың көньяк-көнчыгыш төбәгеннән 40 укучы һәм 8 мөгаллим үз эшләрен тәкъдим итте. Конференциядә онлайн режимда Мордовия Республикасы Рузаевка районы татар пешләсе мәктәбе укучылары да катнашты. Форумга җыелучыларны Лениногорск районы буенча социаль программаларны алып бару үзәге җитәкчесе урынбасары Ирек Ханипов, 4-нче мәктәп директоры Юрий Гаврилов, Мәгариф идарәсе методисты Тәслимә Халикова, Чишмә берләшмәсе вәкилләре Тахир Шамсуаров, Гөләндәм Кәбирова сәламләде. Шамил абый безнең турында бик матур язган китаплар, нефтяник турында, ничек гаилә яшиләр, бергәләп, строительләр, нефтяниклар одной семьей. Без аның гурланабыз. 4 секциядә әдәбият һәм тел белеме, туган якны өйрәнү, этнография һәм тарих буенча проектлар тәкъдим ителде. Конференциядә катнашучылар Шыгыр һәм Ромашкина ятмаларында Татарстан нефте табылу вакыйгаларын үз эшләренә нигез итеп алган, башлап юл салучылар турында, тормышлары нефт эше белән бәйләгән туганнары хакында да сөйләделәр. Балаларны җәмәгать эшлеклеләре, язучылар иҗаты да җәлеп иткән. Кунаклар Шамил Бикчуринның музеен да карады. Кара алтын бишеге. Шияле тау, Тимәш тау, бик түгел, тәбәнәк, күлләре дә бик зур түгел, кечкенә, түң түгәрәк. Кайчандыр бурыннарда кызарып шәшия, болыннарда оппак булып, ромашкалар баш ия. Бу шигырьне язарга Аделина Ганиеваны Бикчуринның «Кара токым» романы илһамландырган. Чарада катнашучылар конференцияның югары дәрәҗәдә оештырылуын һәм тәкъдим ителгән эшләрнең төрлелеген билгеләп үтте. Конференция нәтиҗәләре буенча һәр секциядә комиссия җиңүчеләр, призерлар һәм лауреатларны билгеләде. Аларны грамоталар, сертификатлар белән бүләкләделәр. Һәр катнашучы нефтчеләрдән бүләк тә алды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.